İnsanlar mısınız, solar mısınız? Eşinin yakın dostları. Sanallı günler kalıp bara, yana yıl bitiyor. Benim şeyiniz sanallı saatler de kalıp bara. Direyakta bütün kışı, bütün nersege neticesi. Eşide bu meydan iskerme bulmazqa uylap, biz de üzerinden kura bir neticeler çıkarırga bulduk. Bugün başlıyoruz milli ülkeden. Bilgeniz Eşi aktif rəvişdə işlep gitti. Jeynin axırı күзнең башында һәм Эйчидә кунак булган һәм шул вакытта Эйчи кунак булган кешеләргә әңгәмә ахырында бер сорау бирде. Ул да булса татар телен ничек сакларга була һәм татар теленең үсеш юллары нәрсәдә. Төркемләп тәкъдим итәрбез сезгә безнең экспертларыбызның җавапларын. Фикер алышуда кемнәр катнаша дисәгез, ул да булса танылган язучы Зифа Кадирова, Ватаным Татарстан газетасы журналистлары Гөлгөнә Шихапова, Чулпан Галимова, Эйчидә бәтәштәгәрмәч тапшыруын алып баручы егет, автоэксперт Зөлфәт Галимов һәм минем дә Эйчидән инде якын дустына әйләнгән Динә Абзалова. Сез аны гаугалырак репортаж кунагы һәм герое ни өчен 5 тапкыр Киевдә булган Динә Абзалова буларак беләсез. Әйдәгез, менә хәзер бер өлешен тыңлап китик шушы фикер алышының һәм аннан соң яңадан әйләнеп кайтабыз. Гаиләгенә. Мин бүтәнчә юлын күрмим аны. Беренче булып гаиләдә башланса, менә балалар әле бәләкәйләр бит инде. Аларны беренче татарча көчләп утыртып булмый. Садиктан алар нәрсә өйрәнеп кайталар, шуны шулай да өйдә сөйләшәбез. Теге балам менә бу сүзне әйтәл, болай әйтәл. Үзебезчә тырышкан булабыз инде. Минем улым теге мәктәп елларындагы русча сөйләшәләр. Хәзер улгая килә бары үзе татарча сөйләшә. Хотя хатыны марҗа, малае русча сөйләшә, малае да нитәргә тырышабыз инде, аны да өйрәтергә тырышабыз. Татар теле аларга атнасы 2 генә керә микән ахырсы? Белмим, керә микән соң гомумән. Үтереп бетерделәр бит инде ул татар телен. Татарча монда әйтәм бит, только гаилә тырышлыгы белән генә. Хөкүмәт кенә күбәй бер эш яладыр. Әлегә пока нәрсә эшлиләр соң? Дәресләрне бетереп, ниләрне бетереп, гомумән мәктәптә укыган, хәзер мин балаларның исен карыйм, почерклары юк, язу страшный. Вообще нидә яза белмиләр кул белән. Безнең заманда бит нинди көчле нигә Каллиграфический почерк дигән әйбер бар иде бит. Мине әним 80 яшьтә дә почеркны ничә күрсәттерим, искитмәле матур. Мин үземне нитәле Стин газеталар чыгарганда яздыралар үземнән дә. Хәзер һич кенә дә балаларны җиңеп тә булмый, белмим инде. Бу зарларны түгел инде, нәрсәгә килербез, анысын белмим. Үзләре сознательно теге бер чорга җиткәч, бәлки аңлап, мин бит татар баласы дип, бәлки кайтырлар. Шул кадәр оптимист кеше, мин тел бетә дип курыкмыйм. Мин Ватаным Татарстанның 100 ел элек язылган гәҗитләрен караган идем. Юбилей вакытында. Ул вакытта да хатлар килгән. Телебез бетә, гәҗитләр бетә дип язылган булган. Ул һәр чор саен кабатлана торган әйбердер. Тел югалмас дип уйлыйм. Без бар бит әле. Безнең балалар татарча, саф татарча сөйләшә, аларга без тырышабыз, һәр гаилә үзе тырышырга тиеш. Тел бетә дип утырга кирәкми. Аны телне кемдер сиңа өйрәтергә тиеш түгел. Гаилә өйрәтергә тиеш. Менә без чытыртап татарча сөйләшеп торган буган, без үзебезнең балабызны татарча өйрәтәбез. Алар татарча уйлап үсә бит инде. Димәк, әле безнең өметле дип уйлыйм мин киләчәк. Бетә дигән уй белән яшәмим, чөнки мәктәпкә дәгән ниндидер башка кешегә дә, депутатларга да кемгәдер өметләнеп торырга кирәк түгел, үзеңнән башларга кирәк. Әти-әниләрдән тора, дип әйтер идем. Әти-әни татар телен ярата икән, татар телендә сөйләшә икән, аның балалары да сөйләшәчәк. Безнең бер танышыбыз, минем туганым да инде ул бар. Мин шок каттым. Аның ничек татарча сөйләшү бәләкәй генә була ул. Без барабыз, Казанга ул барам дим моны. 2 яшьлек бала. 2 яшьлек бала бу. Bir zaman жылый башлады. Мин әтисез яман суды. 2 яшьлек бала бу. Мин ямансыз, мин дә хәтерләмим аны сез барлыгын. Менә бу мин аннан соң монда килгәч әнисе белән сөйләшеп утырдык. Мин өйдә татарчадан сөйләшәм дигәндә. Аңа татар сүзләрен өйрәтәм дигәндә.
Рус телен Бөкедә ул утырам диләр ул. бөкедә утырабыз ди. Бөкедә кайчан бетә безнең 2 яшьлек бала менә бу. Аны әнисенең карашы шундый. Мәктәптә өйрәнә ул. Рус теленә, чөнки алар менә Казанда, Казан кырыенда яшиләр. Алар Казанда укыр дип уйлыйм инде мин үземчә генә. Алар барбер менә шу мөхиттә үсәчәк. Рус телен өйрәнергә өлгерер. Әмма татар телен ул бәлки шактан өйрәтеп килә икән, әтияни. Монда баланың да әллә ни теге выборы калмый. Ул татар телен беләчәк һәм татар телен яратачак. Монда иң беренче чиратта мәктәпләрне сүгәләр. Мәктәп монда ни причем? Әтиянең яратмый икән татар телен. Аны өеңдә сөйләшмисең икән татар телендә. Берничектә сиңа мәктәп ул татар телен өйрәтеп бетерә алмый. Дөрестән дә күбесе әйтте, татар теленә мәхәббәт һәм гомумән милли оятка ул да салына гаиләдә. Дөрестән дә, әгәр дә гаиләдә салынып, мәктәпкә җиткәнче балада татар теленә мәхәббәт булмаса һәм мәктәптә генә ул берничектә барлыкка килә алмый. Җитмәсә, татар телен укыту мәҗбүри рәвештә бетерелде берничә ел элек, 5 еллап булгандыр инде ул. Хәзер дөресен әйткәндә минем мәктәптә укучы туган булмачам юк, шуңа күрә мәктәптәге вазгыятны мин бик белеп тә бетермим. Матбугат чараларында да нишләптер ул яктыртылмый. Ләкин һәрхәлдә татар теленә карата кызыксыну ул сүлпәнәйгән дигән минем шундыйрак караш яши. Гаиләдә милли оятка салынса, үсә төшкәч баланың татарча сөйләшү һәм татар теленә азмы-күпме мәхәббәт булуы бик мөмкин. Безнең укыган чорда татар телен өйрәнү һәм укыту методикасы, беләсезме, ул менә балага телгә карата мәхәббәт уяту максатын күздә тотмый иде. Менә аны морфология бар, тегесе монысы, ягъни балага аны фән буларак укыту максаты куелган иде. Ләкин билгеле фән буларак укытылганда ул бала үзе аңларга тиеш. Әгәр дә мин бу фәнне өйрәнәм икән, ул миңа нәрсә бирәчәк. Ләкин урыс балаларына ул татар телен катлаулы итеп өйрәнү һәм укытуның киләчәккә нәрсәгә кирәге чыгарырга мөмкин дигән сорау барлыкка килгәндер дә, һәм бу сорауга җавап юк иде. Чөнки ул татар телен өйрәнеп чыга һәм мәктәптән тыш ул татар теленнән башка да рәхәтләнеп яши алачак, бернинди киртәләрсез. Ләкин бала-чага минемчә мәктәптә башка төрле сорау, гомумән татар теле миңа нигә кирәк дигән сораудан битәр, ул менә күңел өчен өйрәнергә тиеш булгандыр инде. Һәм аны татар телен укыту дәрәҗәсен шуңа кадәр җиткерергә кирәк иде. Менә беләсезме, без бит инде татарлар үзара сөйләшкәндә, мәсәлән, мин шулай шундыйрак бер выражение бар, в животе бабочки появляется. Кеше мәхәббәт хисе кичергәндә, яисә нинди дә булса ләззәт кичергәндә, менә кешенең эчендә күбәләкләр очынып йөри дип гадәте бар иде. Мәсәлән, татарча сөйләшкәндә һәм менә татар теле белән бәйле мөхиткә килеп кергәч, мин нәкъ менә шундыйрак хисләр кичерәм. Менә урыслар да татар телен өйрәнгәндә билгеле үк бабочкалар чыгуын чыкмас, ләкин үзенә күрә бер рәхәтлек булсын иде ул. Мәсәлән, мин хәтерлим, кичкенә чакта менә инглиз телен ничек өйрәнгәнебез, алман телен ничек өйрәнгәнебез, үзенә күрә бер кызыгы һәм укытучылар шундый бер мөхит тудыра иде. Телне өйрәнгәндә билгеле бер персонажлар бар иде. Син шушы персонажлар белән бергә шушы ел буена дәресне өйрәнгән вакытта алар дөньясына кирип чыгып, алар белән бергә яши идең. Менә татар телен хәзер белмим, ишеткәнем бар, сәлам дигән дәреслекләр, әсбаплар бар иде, ләкин алар минемчә бик соң гына чыкты инде, паровоз үткәч кенә. Шуңа күрә ул бит бала-чагага кичкенә чакта нинди дә булса коллекция җыю хас, менә башкаларда булган әйберне үзендә булдыру дигән нәрсә хас. Әгәр дә мәктәп системасына кертелсә, әйтик, татар телен никадәр яхшырак белсәң, яхшырак белүчеләргә, мәсәлән, анда нинди дә булса фишкалар бирергә, нинди дә булса, мәсәлән, шул персонажлар системасын булдырып, әгәр дә син татар телен яхшырак беләсең икән, сиңа, мәсәлән, фәлән персонаж эләгә, шушы персонажны татар телен аеруча яхшы белгән балаларга гына тапшыру каралган дип күз алыйк. Әгәр дә син начаррак беләсең икән, сиңа башка төрле персонаж. Ягъни бала-чагада шунда азарт тудырырга кирәк. Менә уенчыкның иң яхшысы яисә персонажларның иң кәттәсе миңа эләксен дип. Ни өчен менә безнең телебез хәзер шундый хәлдә дип уйлыйсың? Ленар, беләсеңме, с каждым поколением все меньше и меньше носителей татарского языка. Ә ни өчен шулай? Кирәк түгел. Мин үзем дә элек гел татарча сөйләшә идем бит. Мин урыс телен толком вообще белми идем. Хәзер работа занимает только чисто на русском языке. Супруг, да, тоже
полурусский болу татарын. Ирең гаепле икән синең татарча Юк, сөйләшмәвеңдә. инде ул түгел. Стас татар телен белә, бик нык яхшы сөйләшә ул татарча, между прочим. Вот. Үзем өйдә Стас белән, дәваниләр белән татарча сөйләшергә тырышам. Онытмас өчен беренчедән. Аннан соң ала берса үзебезнең балалар да булгач, киләчәктә булса, Булсын, Алла бирсен. Ала берса. Аларны да татар телен белән татарча сөйләшеп алар белән үстерәсем килә. Монсы бик яхшы фикер. Вот, потому что, к сожалению, вот даже вот мои знакомые подружки, которые вроде как знают татарский язык, но они тем не менее все равно общаются с ребенком на русском языке. И ребенок совершенно не задал. Не шлепсом син татарша сөйләшмисең балаң белән, Әзрәк бит надо пустить какие-то свои вот эти вот корни, да, вот это вот. Безгә телне сакларга тиеш филологлар, журналистлар, иҗат кешеләре, сәхнә менә җырчылар. Ну, юк инде. Менә шул ук хәзер ачсаң социаль челтәрләрне, кайсы җырчы баласы белән татарча сөйләшкәнен куясың интернетка. Бөтенесе ландыштан кала дип әйтик. Кайсы җырчы, кайсы артистның шулай бардыр араларында бөтенесен бер калып касылып хәзер сөкмим. Үземнең балам булмаган ки, тем более. Юк, татар телен саклау, филологлар, гуманитарлар эшенә түгел һичкенә, бу технарлар эшедә, бу физиклар эшедә, бу химиклар эшедә, бу философлар эшедә. Гомумән, бөтен юнәлештә кирәк татар телен кертеп җибәрү, булдыру. Үстерү сүзен яратмыйм мин, теге сүз сөйләгән кебек, шуңа күрә әйтәм, менә бүтән сүзне эзлим. Гуманитарийлар һәм энтузиастлар эше генә түгел ул. Татар телен популярлаштыру, моделы итү. Һәм татарча автоябыштыргычлар турында әйткәндә дә, беләсезме, ул миңа акча китерә торган эш түгел, чөнки аның бәясе бик хакы бик аз, аның үз бәясе шулай ук әз дип әйтеп булмый ул ябыштыргычның. Ул кергән акча, сатудан кергән акча миңа чыгымнарны капларга гына җитә. Ләкин бит менә мин аңладым, мин шундый яшькә җиттем, миңа идея өчен эшләү кызык. Һәм шулай ук, мәсәлән, мин элек дәүләт советында эшләгән, дәүләт матбугат чараларында сиңа анда хуҗа кеше бар иде, анда ярый-ярамый дигән шикләр бар иде. Ә мин үз эшемдә үзем хуҗа, һәм мин үземә булдыручы һәм тудыручы, урысча әйтмешли, творец. Шуңа күрә менә бу татарча автоябыштыргычларның минем мәсәлән моңа чаклы күргәнем юк иде. Бар иде, алар беләсезме, мин татарча сөйләшәмне оештыра торган үзебез хәрәкәте бик актив иде. Менә аларның мин татарча сөйләшәм дип язылган татарча ябыштыргычлары бар иде һәм алар заманында мин аларны еш очрата идем, Казанда гына түгел, башка төрле шәһәрләрдә дә, менә минем туган шәһәрем Чаллыда да бар иде. Шушы ябыштыргыч беркетелгән, ябыштырылган машиналар. Менә мин ул әйберләрне чыгарырга булдым һәм билгеле мин үзем генә эшләгәч, минем маркетинг буенча команда булмагач, буш әкренләп кенә алып барыла. Һәм минем бит бу блогингка кирип китүем нәкъ менә автоябыштыргычлардан башланды. Дина Авзалова һәм Чаллыдагы театр мәктәбендә бергә укыган егет-кызлар белән җыелыштык та автоябыштыргычларга роликлар төшердек. Минемчә алар бик уңышлы килеп чыкты. Әйдәгез әле берсен карап китик. Һәм комментариядә языгыз әле, ошыймы сезгә мондый роликлар, юкмы? Һәм киләчәктә шушы кешеләр белән, динәләр белән бергә төшерикме? Ошадымы сезгә, юкмы? Безнең автоябыштыргычлар өч пычмак ашаучыларны берләштерә. Менә минем дә шушы блогерлыкка кайтуым үзенә күрә бер кайту инде, чөнки мин башта татарлар турында урысча төшергән булдым блог. Мен әйтәм, анасын кемгә кирәк, урысларга кирәк түгел без татарлар. Без үзебезгә үзебез кирәк һәм үзебез генә күтәрә алабыз. Шулай бит. Мин кайбердә мәктәпләрдә теге очрашуга барганда аңлатырга тырышам, мен әйтәм, урыслар бит әни дип әйтмиләр. Нишләп сез мама белән папага күчәсез? Әле дилә бәләкәйенә 4 яшь. Әнием,
каяндыр өйрәнеп кайткан әле улар шуны безнең өчен инде ул ниндидер бер достижение колакны ярып керә инде теге ниндидер менә Уфалла дип теге я Ходай безгә татар теле килә икән дип балага карап торабыз. Быел мин Ватаным Татарстан уздырган күп кенә проектларда язмалар әзерләдем, үз илемдә үз телем дигән. Менә шул проектларда да аңладым мин, һәр нәрсә үзеңнән тора. Һәр милләт үзе тырыша, без дә тырышырга тиешбез. Татарлыгыбызны саклап калу үзебезнең кулыбызда. Беләсеңме, Динә, менә мин дә бит рейсларны башта урысча төшерә башлаган идем, әйме? Татарлар турында. Мин анысын аңладым, ул урыс телендә миллион кеше төшерә, әйме? Һәм гомумән менә татарлык турында урыс телендә төшерү, бик ул кадәр актуаль да түгел. Шуңа күрә мин хәзер бары тик татарча төшерәм. Һәм мин күрәм, аудитория бик күп. Менә татарча карамый дип уйлыйбыз, татарча чөнки төшерүче юк. Әгәр дә төшерәсең икән, кешегә яхшы, кызыклы контент бирәсең икән, халык сине карый. Менә мин аны үземнән чыгып әйтәм, безне әле YouTube'да карыйлар, кыргызлар да карый, казаклар да карый, алар да комментарийлар калдыралар. Ягъни менә син татар телен белсәң, ул төрки дөньяга бик зур шундый бер ишекне ачкыч белән ачып чыккан шикелле, ачып кергән шикелле. Бу татарларга гына кагылышлы проблема түгел. Менә без чагыштырабыз икән Россиядә яшәүче башка халыклар белән. Без әле татарлар бик яхшы безнең хәлебез дип әйтим мисың. Чөнки безнең бар үзебезнең бик зур комиссияны Марат Уватович Әхмәтов җитәкли, билгеле әлеге комиссияга карата төрле сүзләр яңгырый. Кемдер аны үтереп мактый, проектлары яхшы ди, кемдер киресенчә тәнкыйть тута. Гомумән бөтен нәрсә шулай. Хәтта менә безнең әйтү проектларының видеоларына да кайберләрен чыгарасың һәм уйлыйсың, моңа инде бернинди тәнкыйть белдерә булмый шушы темага. Ләкин юк, уйламаган җирдән мин урысча әйтмешли на пустом месте барыбер гаип табучылар була. Шуңа да телне үстерү ул бит бер көнлек кенә эш түгел. Ул менә гөл үстергән шикелле, хәтта менә агач үстергән шикелле, аның орлыгын саласың, ул бер көндә генә шытып чыкмый бит. Татар теле белән дә шулай ук төрледән проектлар гамәлгә ашырыла. Әйтик, Казан мэриясе ныклап тотынды әлеге эшкә, Шаян ТВ телеканалы бар. Белүемчә, аны караучылар аудиториясе бик зур, бик киң. Шуңа күрә, әгәр дә бала чагы менә нәни чактан, сабый чактан татар телен өйрәнсә, безнең җәмгыятьтә татар телле һәм милләтпәрвәр яшьләр күбрәк булыр дигән өмет бар. Бу темага күп сөйләргә була. Шуңа күрә, дуслар, миңа сезнең фикерләрегезне дә ишетү бик кызык. Ничек уйлыйсыз? Татар теле бүгенге көндә гомумән кирәкме, әллә без рус теле белән генә яши алабызмы җәмгыятебездә? Һәм сезнең очракта татар телен белү сезгә нәрсә бирә? Әгәр дә комментариядә фикерләрегезне калдырсагыз, бик рәхмәтле булыр идем. Бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.